Майның соңгы көнендә 60 ел элек Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында якты дөньяга хөрмәтле абыебыз Камил Абдулхак улы Юмангулов туган булган. Бүген күркәм юбилее уңаеннан җылы теләкләребезне без Самара шәһәреннән сеңлесе Лилия, тормыш иптәше Ринат, балалары Адилә, Дамир, Амилә, инесе Эмиль, тормыш иптәше Ләйсән, уллары Руслан әлеге тапшыру аркылы җиткерергә ашыгабыз. Гырурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Бүген карап аптырап торабыз. 60 яшьлек юбилейга ирештеңме инде. Гөлфирус апа белән матур гомер сөрәсез. Син бик тырыш, бик уңган, гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Ир-ат исемен чын фикер белән яклап, гаиләңне барлыкта яшәтәсең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сөекле абыебыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Иратлар бу тормышта эш биеклек алырга тиеш диләр. Син эшне генә түгел, меңнән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да элгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа, менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Кайчан гына авылга кайтмыйк, Гөлфирус апа белән үз әти-әниебез сыман каршы аласыз. Гел дә безне якын күреп яшисез. Шуңа без олы рәхмәтләребезне сезгә җиткерергә ашыгабыз. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа да иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле, озын гомер телибез. 60 төрле төскә тик без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей абыебыз каршы ала таң белән, насип итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың. Көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңлалы, онтып бар эшләреңне. Кадерле Камил Абдулхакович, якыннарыгыз махсус сезгә дип җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз. Үзімні білгенімнен берілі, миңа өрнек болдың абайым. Әтейәні кебік ин қадірлі, сиңа тиңлер әлдә тапмайым. Син болған абайым бәхтілім мин, син қанатта миңа син терәк. Тормыш җилләренә қаршы тарау, син болған абайым җиңлерәк. Син булган абыем бәхетлем мин, син канатта миңа син кирәк. Тормыш җилләренә каршы тору, син булган абыем җиңлерәк. Кечкенәдән мине өйрәттең син, Barşamazqa әтиәнинә, һәр вакытта син ярдәмгә әзер. Син аңлыйсың әлдә хәлемне, син булган абыем бәхетлем мин, син канатта миңа син кирәк. Тормыш җилләренә каршы тору, син булган абыем җиңлерәк. Син булган абыем бәхетлем мин, син канатта миңа син терәк. Тормыш җилләренә каршы тору, син булган абыем җиңлерәк. Бәхет юлдаш булсын гел үзеңә,
гына минем бар уен. Ходай мине синнән айырмасын. Рәхмәт сиңа, рәхмәт абыем. Син булганга абыем бәхетлем мин. Син канатта миңа син терәк. Тормыш җилләренә каршы торып. Син булганга абыем җиңелрәк. Син булганга абыем бәхетлем мин. Син канатта миңа син терәк. Тормыш җилләренә каршы торып. Син булганга абыем җиңелрәк. Син булганга абыем бәхетлем мин. Син канатта миңа син терәк. Тормыш җилләренә каршы торып. Син булганга абыем җиңелрәк. Тормыш җилләренә каршы торып. Син булганга абыем җиңелрәк. Син булганга абыем җиңелрәк. Син булганга абыем җиңелрәк. Тормыш җилләренә каршы торып.